Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın rahmeti bilen bugün bizning cuma günlerde gelip җитте. Allah Teala bizge şu cuma günlerini görürge, şu cuma günlerinde mescitlerde oturup gıybetler kılarga nasip eyledi. Bu muhtaram kardeşler, Allah'ın bir rahmeti, bizge zor bulegi, hem elbette Allah Teala'nın bizni zorlağı. Şoňa görä de bizning de samet senelerimiz, maktawlarybız Allah subhanahu wa ta'alaga erişip, salavat şerifelerimiz anyň Rasulü Peýgamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişse idi. Muhtaram kardeşler, Allah Teala bizning günahlarybyzny gafo eylesin, gıybetlerimizni kabul kılsın. Dünýalykda dünýä bäheti, ahiretde ahiret bähetleri nasip etsin. Dinimizni estin kılsın, sözlerimizni derejeli, burunlarybyzny derejeli kılsın muhtaram kardeşler. Allah Teala'nın rahmeti bilen Ramazan ayının şulay bit bizni 10 gün ötüp de gitdi. İkinci cumgasyny ötkärebiz indi hazır. Elhamdülillah. Tiz bara wagt. Biz bilgenibizçe Ramazan ayı şulay bit bölüne bizning 3 tapkır 10 günge. Birinçisi 10 güne anyň rahmet 10 güne. İkincisi magfiret, Allah Teala'nın günahlarybyzni keçirүү 10 güne. Üçüncüsü Temuh gazaplarından, utlarından qutuluu 10 güne. Менә шулай итеп эштән бире үтеп тә китте. Нинди файда белән үтте, монсы бер Аллага мәгълүм. Чөнки мөхтәрәм кардәшләр, кемнеңдер тормышында Рамазан аенда күбрәк изгелекләр барлыкка килде, кемнекендәдер әзрәк, шулай бит. Кемнекендә шул ук калды. Ләкин әлхәмдүлилләh уразаларыбызны тотып барабыз. Һәм Аллаһы Тәгалә җиңеллекләрен дә биреп тора. Йылтып та ала көннәрне, яңгырын биреп суытып та ала. Әлхәмдүлилләh şulay bit әлегә кадәр җиңеллекләр бар. Нәрсә генә булса да, мөхтәрәм кардәшләр, уразаларыбыз безгә файда өчен бирелгән. Һәм Рамазан айы безгә файда өчен бирелгән. Рамазан айын кадерләп, һәр сәгатенең, һәр көненең дәрәҗәсе белән кабул итеп, дөрес итеп үткәрергә кирәк. Менә шушы Рамазан айын дөрес үткәрүнең бер чарасы Рамазанда күбрәк Коръән уку. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шәһру Рамадан-аллази унзила фиһил-Ҡуръан. Рамазан айы ди, анда, ягъни Рамазан айында Коръән инде ди. Коръән китабы инде. Димәк, Аллаһ Тәгалә Рамазан айын зурлап куйды Коръән иңдерү белән. Коръән иңгү, мөхтәрәм кардәшләр, ул зур вакыйга. Безнең шушы галәмебез өчен. Безнең җир шары өчен ул зур вакыйга. Бүгенге көндә җир йөзендә Коръәннән дә кадерлерәк китап юк. Әйтерсез инде нишләп алай дип. Чөнки бу бердән бер үзгәрмәгән, асылда сакланган Аллаһы Тәгаләнең сүзләре. Бүгенге көндә ниндидер оригинал китаплар өчен күпме бәя бирәләр. Бар мәсәлән иске библиялар. Уларның бәяләре бик зур. Бар ниндидер мәсәлән Шекспирның оригиналлары, шулай бит ниндидер китаплар. Бар ниндидер сакланып калган кисәкләр, кәгазьләр. Ләкин булар кеше сүзе бөтенесе. Хәтта Инҗил, Тәүрат та бүгенге көндә күбесе үзгәртелгән кеше сүзе. Асылы Алладан булса да. Ләкин Алланың үзеннән булган бердән бер үзгәрешсез китап ул Коръән генә. Уникаль китап, мөхтәрәм кардәшләр. Безнең җир йөзендә барлыкка килә алмаган китап. Кемнәр генә тырышсалар да бу җир йөзендә, җиннәр, кешеләр, хәтта бергә җыелып тырышсалар да, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бергә җыелып тырышыгыз ди, җиннәр, кешеләр ди. Ләкин сез Коръән кебек китапны яза алмыйсыз ди. Аның кебек бер сүрә дә булмас ди. Аның кебек бер аят та сез яза алмассыз ди." Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы китапның кадерен, хөрмәтен белергә кирәк. Аның кадер хөрмәте нәрсәдә? Аның кадер хөрмәте, мөхтәрәм кардәшләр, матур итеп, кыйбатлы итеп ясап, менә бездә ясалды шулай ук тора. Коръән китабы, зур Коръән китабы бар. Шулай $1,000,000 тора ул. Аның кадер хөрмәте анда түгел.
асыл ташлар белән бизәлүдә, аның кадер-хөрмәте укылуда һәм шушы Коръән белән яшәүдә. Коръәннең кадер-хөрмәте. Әгәр ул укылмаса, аның белән яшәлмәсә, димәк бу Коръәннең кадерен белмиләр. Аның кадере юк дигән сүз. Ул бирелгән шуның өчен. Худан линнаси ва байинатин минал худа. Кешегә һидаят өчен бирелгән Коръән китабы. Туры юлны тапсыннар өчен. Шушының белән яшәсеннәр өчен бирелгән. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айы шушы изге китапны укып, әҗер-савапны арттырыр өчен иң кулай ай. Әлбәттә, башка айларда да укырга кирәк. Ләкин бу айда бигрәк тә шулай бит Коръән белән шөгыльләнергә кирәк. Әйе, аңлыйм, күбесе Коръәнне укый алмыйлар, гарәп хәрефләре белән. Бу дөрес әйбер түгел, һичшиксез. Өйрәнергә кирәк. Димәк, һич югында Рамазан айында син өйрәнә башла. Әгәр дә синең зиһенең көчле икән, атна 10 көндә өйрәнеп чыгарга була. Көн сайын шөгыльләнгән дәврдә атна 10 көндә Коръән китабын укырга өйрәнергә була. Аннан соң синнән генә тора. Күпме син аны укыйсың, күпме син аны шулай бит үзеңә файдасын ала аласың. Габдуллах ибн Мас'уд радиллаһу анһу әйтә. Габдулла ибн Мас'уд ул инде Коръән белгечләренең берсе. Сахабилар арасында Коръән белгечләре күп булмый. Ибн Габбас мәсәлән радиллаһу анһу. Шуларның берсе Ибн Мас'уд радиллаһу анһу. Алар Коръәнне белүчеләр һәм тәфсир кылучылар. Бөтен сахабада моның белән шөгыльләнми. Ул әйтә: Коръән ул ди шафагатчы ди. Аның шафагаты кабул була ди. Коръән ул шафагатчы. Нәрсә дигән сүз бу? Без сезнең белән кыямәт көне турында башладык дәресләр. Хәтта кабердә булган вакытта да безне фәрештәләр газапларга килгән вакытта Коръән бер ягыбыздан чыга. Тимә аңа дип. Тимәгез аңа. Ул мине укыды. Мин аны хәзер саклыйм дип. Коръән безне яклаучы һәм саклаучы була кыямәт көнендә. Бу дөньяда ул безгә туры юл бирүче, ә кыямәт көнендә ул безне саклаучы Аллаһның ачуыннан, газабыннан. Кыямәт көнендә Коръән әйтер икән: Бу кеше мине укыды. Ләкин минем белән яшәмәде дип. Бу инде хуҗҗатун лака ау галейка диләр. Бу сиңа каршы чыга торган Коръән монсы. Коръән сине яклап чыгарга мөмкин кыямәт көнендә, укысаң яшәсәң, ләкин ул сиңа каршы да чыгарга мөмкин. Әгәр дә син шушы Коръән белән яшәмәсәң. Әгәр Коръәнне үтәмәсәң, Коръәнне укып, шулай бит, әгәр дә син аның белән яшәмисең икән, бу вакытта инде Алла рәхмәтләре белән ул инде сиңа киресенчә каршы чыга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Коръәнне укып үзенә ләгънәт алучы кешеләр бар ди. Кемнәр? Коръәни Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, аля ләгънатуллаһи аля залимин. Зулым кылучыларга ләгънәт булсын диелә Коръәни Кәримдә. Димәк, кеше зулымлык кылса, үзе Коръән укый, үз-үзенә ләгънәт сорый Аллаһ Тәгаләдән. Менә шундый кешеләр өчен, укып та аның белән яшәмәгән кешеләр өчен Коръән инде киресенчә аларга каршы чыга икән. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Абдуллах ибн Мас'уд дәвам итеп әйтә: Кем Коръәнне алдында тотса ди, ул Коръән аны җәннәткә кертер ди. Әгәр дә кеше Коръәнне алдында тотса, ул аны җәннәткә кертер. Тотса дигән сүз, димәк, шушы Коръән белән яшәсә һәм Коръәннең аятләрен, хөкемнәрен тормышында кулланса. Кем аны артына салса ди, ягъни үтәмәсә, Коръәнне укымаса, бу вакытта тәмуһка кертер ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Коръән безгә килгәнче проблема юк иде. Җаһилият. Яшисең, шулай бит, проблема юк. Ләкин Коръән килгәннән соң
Проблема. Хәзер без туры юлга белән бара алабыз, ләкин аны кабул итмәсәк, адаша да алабыз. Коръән килде, әлхәмдүлилләh, бу зур шатлык. Акча кебек шулай бит. Акча булмаганда проблема юк, нәрсә алырга икән. Алмыйсың бер нәрсә. Акча барлыкка килгәч, алырга була хәләл әйбердә, алырга була хәрам әйбердә. Нигъмәт ул. Ләкин нигъмәтнең икенче ягы бар, дөрес кулланмасаң әгәр дә. Коръәнне алып бик бәхетле булган кешеләр бар. Ләкин Коръән килгәннән соң аның белән яшәмичә, үзләрен тәмугка керткән кешеләр бар. Бүгенге көндә, мөхтәрәм кардәшләр, Коръән, Аллаһка шөкер, безгә алдыбызда. Элеккеге вакытта Коръәнне укыр өчендә азапланырга кирәк иде. Чөнки китап юк. Совет чорында, әгәр дә хәтерләсәгез, бәлки хәтерләмисездер дә, гарәпчә яза белгән кешеләр юк иде инде. Коръәнне бастырмыйлар иде. Иске революциягә кадәр булган китаплар тузып беткәннәр иде. Беләсезме, безнең бабайлар нишләр иде? Фотография ясыйлар иде. Фотография ясыйлар, Ясин сүрәсен Коръәннән, шуны чыгаралар, ясыйлар фотографияны, һәм кәгазьгә ябыштырып, китап итеп, шуны укыйлар иде. Әле безгә эләкте ул. Фотография. Чөнки язучы кеше юк хәзер. Типографиядә бастырырга тем более бу кеше юк Совет чорында. 90нчы елдан соң гына Коръән безгә килде, гарәп илләреннән. Без рәхәтләнеп кулга Коръән ала башладык. Кешеләр иендә Коръән таралды. Юк иде Совет чорында. Иске китаплар гына яталар иде, тузып беткәннәр. 100 еллык. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә кая барсагыз да Коръән. Мәчеттә менә тора бушка Коръән. Телефонда Коръән. Рәхәтләнеп укыган кешегә укырга була. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә кулланырга кирәк бу мөмкинчелекне, чөнки җәннәткә керү бүген бик җиңел иде. Умар радиллаһу анһу берсендә күрә Нафих дигән сахабаны, ул Мәккәнең башлыгы була. Мэр дип әйтик инде. Ул аның белән хаҗда очраша. Һәм әйтә: "Син монда нишлисең хаҗда?" ди. "Син үзеңнең урыныңа кемне калдырдың?" ди. "Садака җыярга, закат җыярга." ди. Ул әйтә: "Калдырдым" ди. Абдурахман ибн Абу Габза дигән кешене ди. Ул кыл. Умар радиллаһу анһу гаҗәпләнә: "Син ди үз урыныңа кылны калдырдыңмы?" ди. Хәзерге көндә, бүгенге көндә кыл белән чагыштырырлык кеше юк. Менә кемне бүген кыл дип әйтеп була? Кыл дәрәҗәсендә. Теге гафу итегез, теге авылдан килгән кешене дә бүген кыл дип әйтеп булмый. Түбәннән түбән дәрәҗә, бомж. Грубо говоря. Шулай бит инде. Мэр отпускыга китә, үз урынына бомжны калдыра. Нәрсә була инде ул? Шулай бит. Нәрсә? Бер кеше аңламый аны. Нәрсә эшләгәнен. Нишләп аны калдырдың дигәчтен, Нафих әйтә: "Аннан да күп Коръән укучы кеше юк" ди. Ул Коръәнне яхшы белә ди, яхшы укый ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәнне яхшы укыганга күрә, күп белгәнгә күрә, мин аны калдырдым. Ышанычлы кеше булгарак ди. Садака акча җыярга, налог җыярга. Һәм Умар радиллаһу анһу әйтә: "Син дөрес эшләгәнсең" ди. Чөнки Аллаһы Тәгалә Коръән белән күп кешеләрне күтәрә, күп кешеләрне төшерә ди. Ягъни Коръәнне белеп укыган кешенең дәрәҗәсе күтәрелә. Коръән белән яшәмәгән кешенең дәрәҗәсе төшә. Һәм шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы Коръән аркасында бер кем булмасаң да син күтәреләсең. Әгәр дә Коръән укыйсың икән. Бер кем булмасаң да, бер дә шулай бит дәрәҗәң булмаса да, Коръән белән син күтәреләсең. Кызганычка каршы, бүгенге көндә без кешеләрнең дәрәҗәләре бер төрле. Гадәттә. Ни өчен? Чөнки аларның берсе дә Коръән белән яшәми. Ләкин алар янына Коръәнне белгән һәм Коръән белән яшәгән кешене куйсаң,
Бу очракта тәртип була. Бу очракта без чагыштырып карап күрәбез. Айырмасын күрәбез бу очракта. Чагыштырып караганда күрелә. Кемнең дәрәҗәсе бар, кемнеке юк. Үзегез дә сез моны яхшы беләсез. Әгәр берәр кая барсагыз, мөселман булмаган кешеләр арасына карале ди, булай да була икән ди кешеләр, булай да яшиләр икән дип, шушы гади әйберләрне белмиләр икән дип сез гаҗәпләнәчәксез. Мөхтәрәм кардәшләр, Коръән укуның бар рухи файдасы. Без әйттек, Коръән сине җәннәткә кертә дидек, дәрәҗәңне күтәрә дидек. Коръәннең бар рухи файдасы. Рухи файдасы нинди файда? Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр берәр халык, берәр өйдә укысалар ди, җыелсалар ди, яки мәчеттә җыелсалар ди, анда Аллаһның китабын укысалар ди, ятлуна китабаллаһи Тәгалә ва ятадарасунаху. Утырып Коръән китабын укып, бер-берсенә шушы китапны өйрәтсәләр ди, фима байнахум, үзара өйрәтәләр бу китапны ди. Илля назалат алейхимус сакина, аларга тынычлык иңәчәк ди. Тынычлык иңәчәк. Менә бүген дә мәҗлесләр үткәргәннән соң, Коръән укыганнан соң, безнең күңелләребез тынычланып китте дигән кешеләр бар. Рәхәтләнеп киттек дигән кешеләр бар. Бу Коръәнне уку һәм өйрәнү аркасында, мөхтәрәм кардәшләр. Ва гашиятхумур рахма. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте төшә иңгә, урап ала бу кешеләрне ди. Ва хаффатхумул малаика. Фәрештәләр уратып алалар бу кешеләрне. Фәрештәләр уратып алалар бу кешеләрне. Чылгап алалар бөтен яктан да. Ва закарахумуллаһу тәгалә фиман гиндәһу. Бу кешеләрне мактап Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә сөйләячәк. Менә карагыз, анда минем кылларым, кешеләр Коръән укыйлар дип әйтәчәк ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, безгә күренмәгән файдасы. Без Коръән укып утырабыз, дәрес бирәбез, ә безнең яныбызда күренмәгән дөньяда шундый вакыйгалар бара. Аллаһның рәхмәтләре иңгеп, фәрештәләр яннарыбызда йөри. Безнең шушы Коръәнне тыңларга, дәресләребезне тыңларга киләләр. Шуңа күрә менә бу дәрәҗәдән мәхрүм калмаска кирәк Рамазан аенда. Әзрәк яклап та алырга була, ләкин шул ук вакытта Коръәнне дә онытмаска кирәк. Ярты сәгать, 15 минут, 5 минут кына булса да Коръәнне алып, укып, Рамазанда файдаларын алып калырга тырышырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Русчада сөйләп бетербез иншаллах. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья, сегодня у нас уже 11-й день месяца Рамадан. Дни проходят один за другим. Третий Рамазан уже прошло. Поэтому надо быть более бдительным. Если мы хотели что-то сделать в месяц Рамазан, сейчас как раз это время. Отлагать, откладывать это у нас времени нет. Дорогие друзья, хочу напомнить, что когда читается пятничная хутба, лучше ничем другим не заниматься. Лучше слушать, даже если вы это не понимаете. Если вы пятничную хутбу не понимаете, то получаете саваб за то, что слушаете. А если вы ее слушаете и понимаете, то получаете саваб за то, что слушаете и понимаете. А если вы послушали и это применили в жизни, вы получаете еще третий саваб за то, что это применили в жизни. Поэтому тут некоторые люди по-татарски не понимают, но лучше послушать, даже если ты не понимаешь. Это одно из чудес тоже Корана. Когда Коран читается, вот мы, например, татароязычный Коран не понимаем, но слушаем. И за это нам тоже будет саваб, иншаллах. Это вот очень важно. И также, когда пятничная проповедь читается, и если кто-то чем-то занимается иным, а не слушает, то у него пятница не принимается, джумга не принимается. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сравнил это, показал пример человека, который играет с камушками.
Раньше пол был земляной, песок, и там были камушки. Когда пятничная хутба шла, человек брал камушки и вот так кидал. Играл с камушками. И про таких людей много было сказано. Вот это действие. Берешь камушек и вот так вот кидаешь. Сейчас у нас нет земли. Пол чистый. Альхамдулилля, на полу даже у нас соринки нет, чтобы взять и вот так вот кидать, играть. Но вот это движение. На что это похоже? Вот это движение. Это смартфон сейчас. То есть то, что раньше было камушками, вот так берешь и кидаешь. Сейчас это смартфон. Берешь и пальцем вот так вот листаешь. Ничего не поменялось. Даже движение не поменялось, дорогие друзья. Настолько ислам велик, настолько мудр пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Вроде бы все уже, век технологий, а ничего не поменялось. Движения те же. Вот так вот. Сидишь на хутба и вот так пальцами шевелишь. Одно и то же. Поэтому это очень опасно, дорогие друзья. Если ты пришел на пятничную проповедь, и ты занят чем-то другим, то это глупость. Тогда зачем ты тратишь время, приходя сюда? Лучше этим заниматься за мечетью. Там сидишь, и там хорошо. И там можно заниматься этим делом. Там как раз этому место. Дорогие друзья, одна из болезней нашего времени, немножко отклоняясь от темы, это действительно смартфон, телефон. Потому что вот сейчас только вот с Азатабой ехали в машине, постоянно друг другу что-то пересылают люди. Да? Столько мусора. Люди как бабы базарные. Вот им прислали видео, он сразу же кому-то отослал. Это как гайбят, понимаете? То есть тебе слово сказали, и ты уже в панике ищешь кого-то, кому бы это сказать. Вот ты только что услышал гайбят какой-то, тебе надо кому-то передать сейчас. И ты начинаешь искать, кому бы сказать, кому бы сказать. Раньше было проще. Тебе сказали, а рядом никого нет. Да? И ты что говоришь? Эй, я был мадындова. Да? Никому ничего не могу говорить, все. Никого нету. И греха нет. А сейчас это проще уже. Тебе пришел гайбат, непроверенная информация. У тебя 1000 контактов там. У всех есть WhatsApp, у всех есть там все соцсети, да? Чу, нажал и отправился. И пошло. Это одна опасность. Другая опасность, дорогие друзья, это когда соцсети. Ты заходишь в страничку к одному, ссылка на другого, третьего, четвертого. Все кривляются, все что-то делают. В основном ничего полезного нет. Ты просто листаешь, кто как кривляется. Это все равно, что ходить и заглядывать в окна. Кто там что делает. Смотришь, что это тебе дает? Ничего не дает. Ты зря потратишь свою жизнь. Поэтому надо быть очень осторожным в этом плане. И в Рамазан вот этот смартфон крадет очень много времени. Очень много времени крадет. Сколько вы вот замечали, сколько вы можете сидеть? Зашли, например, 15 минут, полчаса даже ты не замечаешь. За полчаса можно один джуз Корана прочитать. Один джуз Корана можно прочитать за полчаса. Если каждый день полчаса ты потратишь на Коран, то в течение месяца ты сделаешь хатм. Прочитаешь его полностью. Коран плачет, смотря на смартфон. Он говорит, как это так? Этот смартфон, он в могиле за тебя заступаться не будет. В судный день заступаться не будет.
Этот смартфон правильную дорогу тебе не покажет, неправильную покажет. Правильную не покажет. А Коран – это спасение для нас. Поэтому много тратим иногда вот на ненужные вещи. Я согласен, иногда человек работает через телефон. Отвечает на вопросы всякие там, например, да. У меня тоже уходит много времени отвечать на вопросы. Сейчас интервью берут уже через телефон, только раз диктуют там и так далее. Садаха отправляют на телефон сразу же. Определенные удобства есть. Но когда ты его используешь уже не по назначению, тогда это уже проблема. Тогда это уже проблема будет. Поэтому, дорогие друзья, будьте осторожны. Будьте осторожны, очень прошу вас. Сегодняшняя наша тема, мы уже коснулись его, это Коран. Это чтение Корана в месяц Рамазан. Действительно, дорогие друзья, месяц Рамазан у нас не только для уразы, не только для голода, но еще для хороших благих дел. Это выстаивание намазов, это и садака, месяц Рамазан, ну, конечно же, это и чтение Корана. Вообще, люди иногда в течение года не читают Коран, но в Рамазан стараются читать. Иногда в течение года забываешь, но в Рамазан ты берешь его в руки. Почему? Потому что в Рамазан это как раз и называется и месяцем Корана, когда был ниспослан Коран. И когда ты получаешь большую награду от чтения Корана, и когда твой разум свободен от еды, от похоти развлечений, ты читаешь Коран. Когда в желудке пусто, хочется плакать, и ты более проникновенен к Корану. Потому что когда ты сыт, хочется веселиться. Плакать уже не хочется. Когда ты голоден, веселиться уже не хочешь. Поэтому в Рамазане люди немножко грустные. Да? Посмотришь на людей. Ходят такие печальные, грустные немножко. Это не из-за того, что Рамазан, а из-за того, что кушать хочется все равно. И поэтому читать Коран очень хорошо. Проникает он. Дорогие друзья, пророк ﷺ сказал, что Коран, чтение Корана, облегчает мучение родителей в том мире, даже если они были неверующими. То есть, если чей-то ребенок читает Коран, просто читает, то Аллах Тааля облегчает мучение неверующих родителей в судный день. А если они верующие, то, естественно, их уровень еще выше. А если их сын или дочь Коран хафиз, то на этих родителей их сажают на трон и одевают им корону на голову в судный день. Эта корона из света, ярче, чем солнце. Это родители Коран хафиза. И подумайте, говорит, что будет самим Коран хафизом. Родители-то Коран не знают, просто их ребенок знает. Это я к чему? Это я к тому, что мы сейчас, вот родители, многие из нас. И в первую очередь, что мы должны сделать? В первую очередь мы должны приобщить наших детей к Корану. Это в первую очередь. Мы должны приобщить своих детей к Корану. Всякие развивашки есть, да, всякие там школы есть и так далее. Но в первую очередь, как только ребенок более-менее что-то осознает, ты научи его Корану, арабским буквам, таджвиду, пускай читает. До этого читай ему Коран, отдай его учителю, чтобы он наизусть учил. И тогда на тебя будет надета корона. У нас есть дети, альхамдулилля. Но первое развитие, которое они должны получить, они должны познакомиться с Кораном, дорогие друзья. И тогда и ты будешь счастлив, и твои дети будут счастливы. Абдуллах ибн Амр ибн аль-Гас, ради Аллаху анхума, говорит: тот, кто выучил Коран, он, говорит, набрал знаний пророчества у себя в груди. То есть, что такое Коран? Коран – это небесная книга от Аллаха. Это внеземная книга.
это внеземные слова. Коран был ниспослан не отсюда, не здесь. Это пришло от Аллаха. Это чудо. Если нас спросят, что есть внеземного в нашем мире. Сейчас вот, например, берут астероид какой-нибудь и говорят: о, какое чудо, там из космоса упал камушек. Хотя это не камень, а железо считается. Из космоса там упал какой-то там, упала какая-то штука. И за большие деньги продают это. А что это такое? Это просто кусок откуда-то. Абсолютно никакой пользы в нем нет, но продают за большие деньги. А нам из внеземных мест пришла информация, знание пришло. И люди так пренебрежительно к этому относятся и говорят: а это религия. Религия – это что-то вроде сказки. Вот так вот люди говорят. То есть не придают этому значения. Сейчас, к сожалению, так относятся. Но если посмотреть на это с научной точки зрения, это внеземные слова. То есть, и когда ты это выучил, знаешь Коран, ты вобрал в себя знание пророчества, то есть знание от самого Аллаха Субханаху ва Тааля. Хотя это пророчество уже не посылается. Кто читает Коран и видит у другого благ больше, чем у себя, тот поистине считает маленьким то, что считает большим Аллах Тааля. И посчитал большим то, что считает Аллах Тааля маленьким. Иногда мы завидуем. Вот сегодня ехали опять с Адатовой, в машине. Перед нами едет BMW. Сначала X5, потом X6 перед нами оказалась. Мы едем и говорим: ну когда же, Азатовы, ну когда же мы сядем на такие машины, в конце концов? Сколько можно уже мучиться, Сколько можно завидовать этим людям? Неужели они достойнее, а мы вот сидим на каком-то ланд-крузере? В конце концов, когда это наступит тот момент? Дорогие друзья, конечно же, это неправильная мысль. Тот, кто сидит за рулем таких дорогих машин, тот, кто живет в дорогих домах, но не читает Коран, им не следует завидовать. У них мало. У них маленькие вещи. Аллах Тааля считает это маленькими вещами. Их счета в банке, их яхты, их дома. Но когда ты читаешь Коран у себя в однушке, или в гостинке, или в съемной квартире, Аллах считает, что у тебя есть нечто большее, чем у них. Поэтому Аллах Тааля – это лучший оценщик. Он лучше оценивает вещи, чем любой другой оценщик, антиквар. Аллах Тааля лучше дает цену вещам. Поэтому Он сказал: у тебя есть нечто больше. Это Коран. Поэтому, кто читает Коран, он очень богатый человек. Он обладает очень большими вещами. Просто должен это ценить и не должен себя унижать, принижать. И не подобает обладающему Кораном поясничать вместе с глупцами, ибо нужно прощать их. И иногда, кто читает Коран, над ним смеются. Какие-то глупцы говорят: ай, там, такой-сякой там и так далее. Надо просто не обращать внимания на них. Почему? Потому что с высоты ты смотришь на них сверху. Они снизу смотрят на тебя, они даже не видят тебя. Они думают, что он знает, а он ничего не знает. Есть такая притча. На небе летает орел. И вот до орла никто не достает, он высоко летает. Но ворона может клевать орла. Оказывается, вороны могут нападать, они сверху нападают. Снизу орел их убивает, он видит же их. Они нападают сверху. Вороны, наглые такие. Нападают сверху и клюют орла. Что делает орел? Он их стряхивает, этих ворон. Он поднимается выше. Поднимается выше, вороны не выдерживают этой высоты
и улетают. Также должен быть и знающий, читающий Коран человек. Он должен просто подниматься выше. И все глупцы, они сами от тебя отстают. Это, дорогие друзья, то, что спасет нас в этом мире. Мы столько времени тратим на глупцов, которые окружают нас, клюют нас, говорят что-то, насмехаются и так далее. А просто надо подняться выше. Пророк ﷺ сказал, 3 вещи неуместны в этом мире. Салясатун хумуль гураба фид дунья. 3 вещи неуместны в этом мире. Они не будут. 3 вещи в этом мире в чем-то, да? Первое. Аль-Курану фи джаути залим. Коран никогда не будет в сердце притеснителя. Потому что если он притеснитель, то он не знает Корана. Если он знает Коран, то он не притеснитель. То он не залим. Если здесь вы знаете залима, который якобы читает Коран, то он не читает Коран, он не знает Коран. Этого не будет. Третье. Варраджулю салиху фи каумису. Хороший человек не будет в плохом обществе. Хороший человек не будет в плохом обществе. Если хороший человек находится в плохом обществе, либо общество хорошее, либо человек плохой. Если компания сидит, там все плохие и один только хороший там. Такого не бывает. Такого не бывает, это неуместно. И третье. Валь-мусхафу фи бейтин ла юкрау фихи. Коран не будет в том доме, где не читают Коран. Никто не приобретет Коран, чтобы его не читать, кроме одного народа. Кто это? Это татары. Только татары могут купить Коран, чтобы его не читать. Альхамдулилля, у большинства татар есть в доме Коран. Но он не читается. Он завернут, осторожненько, аккуратненько, да? И лежит там где-то на полке. Но это хорошо, мы с вами говорили об этом. Это хорошо, это неплохо. Но он не читается. А так обычно люди не покупают Коран, чтобы не читать. Только татары это делают. А еще у татар стоят и Будда, и на всякий случай икона. Мало ли что там, да? Мало ли что там может произойти в жизни. И что? Лягушка? Лягушка для привлечения денег, это обязательно. Там монетки надо подкладывать. Это тоже обязательно. Я однажды вошел в один дом, там прямо у входа стоит большая лягушка, там деньги усыпаны. А у дома сделаны гирлянды с 5000-ных купюр. Ну, это искусственные деньги, уж не настоящие. Я говорю, это что такое? Я говорю, это, говорит, баракат. Привлекает деньги. Поэтому, ребята, вы вообще не умеете жить. Вы не знаете, откуда приходят деньги. Вот так вот деньги привлекают. Еще деньги берут, да, и вот так вот делают еще, да, вот так. Тоже есть такой способ. Я вас научу сейчас. Вот эти вещи стоят дома. Если дома есть Коран, его надо читать. Он для того, чтобы читать и жить по Корану. Поэтому раньше, конечно же, у всех у мусульман Коран, если он был, то он читался. Читался, и, альхамдулилля, все пользовались Коран. Поэтому, дорогие друзья, даже у нас, у мусульман, может лежать дома Коран, и мы его не читаем. Даже в себя домой приходите и вспомните, когда вы последний раз у себя дома держали свой Коран. Когда вы дома последний раз это делали? Хусейн ибн Али, радийаллаху анху, говорит от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, кто читает Коран в намазе, стоя, то ему будет 100 савабов за каждую букву. Кто в намазе читает Коран стоя, тому будет 100 савабов за одну букву. وَمَنْ قَرَأَ الْقُرْآنَ فِي الصَّلَاةِ قَاعِدًا. Кто читает Коран в намазе сидя, тому будет 50 савабов за одну букву. Кто читает Коран вне намаза, тому будет сколько? 10 савабов. Кто сказал? О, Ахмад, молодец. Ты где-то учился, наверное, да? Ему будет 10 савабов за каждую букву. Просто Ахмад слушает, остальные спят уже.
ему будет 10 савабов за одну букву, если читает человек Коран вне намаза. А если он слушает Коран, не читает, то ему будет 1 саваб за одну букву. Когда слушаешь просто, то у тебя будет 1 саваб за одну букву. Все равно без саваба не останешься. Если ты делаешь хатам Корана, полностью его дочитываешь, то твой дуа после этого принимается. Принимается либо рано, либо поздно, говорит пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Имма муаджаля ва имма муаджаля. Твое дуа принимается рано или поздно, если ты хатам делаешь Коран. Поэтому, дорогие друзья, надо стараться читать Коран полностью, особенно в Рамазан. В Рамазан у постящего принимается дуа. В Рамазан в принципе принимается дуа. Если ты в Рамазан делаешь хатам Корана, еще принимается дуа. Не будет шансов, что дуа не примется. Обязательно Аллах Тааля примет наши дуа. Поэтому, дорогие друзья, обязательно пользуйтесь этой возможностью, этим счастьем, этим даром, который дал нам Аллах Субханаху ва Тааля. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.